إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклары белән, нигъмәтләре белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә каршысында иң сөекле гамәл ул кабул булынган гамәл. Гамәлләребез күп дип, биш вакыт намаз укыйбыз, җомгага киләбез, уразаны калдырганыбыз юк, Коръәндә укыйбыз, зикер тәсбихларны күп әйтәбез, дәресләргә дә йөрибез, харамнардан сакланабыз, аракы эчмибез, фәхешлек зиналар кылмыйбыз, кешене рәнҗетмибез, мыскылламыйбыз, урлаганыбыз юк. Дип әйтеп, нәфес безгә гел пышылдап тора. Син изге кеше, ди. Син яхшы кеше, ди. Синең кебекләр, ди, әле дин юлына басарга, намаз юлына басарга уйлаганнары да юк, ди. Нәфес һәм шайтан. Бу җәмәгать атала Гуҗб дип. Гуҗб. Үзеңә үзең гаҗәпләнү. Җәмәгать иманның зәгыйфьлеге шулай уйларга этәрә икән адәм баласын. Иблис Аллаһ Тәгаләгә әйткән вакытында, вәгъдәләр биргән вакытында әйтә: "Сумма лаатияннахум мин бәйни әйдихим". Эй Раббым, Мин аларның алларыннан килермен. Төрле алымнар белән. Алдармын. Куркытырмын димәгән. Аздырырмын, күңелләренә вәсвәсә салырмын ди. Ва мин хальфихим артларыннан килермен ди. Ва мин әйманихим ва ан шамаилихим уңнарыннан да һәм сулларыннан да килермен. Вә лә тәҗиду әксәрәһум шәкирин. Син аларның, ди, күбесен, ди, тапмаячаксың, ди. Бу чыннан да шушылай. Күбесен шөкер итүчеләрдән тапмасын, ди. Ә шөкер итү ул, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә әлхәмдүлилләһ дип әйтеп, итагать белән шөкер итү генә түгел, ә бәлки калебең белән Мине Аллаһ Тәгалә күңелемә салып, туры юлга бастырмаган булса, мин адашып йөрүчеләрдән булыр идем, дип әйтүе. Ягъни шөкер итәргә кирәк калебең белән. Алданырга ярамый үзеңнең гамәлләрең, гыйбадәтләрең белән. Иблис ике төрле алдый. Яки син котыла алмыйсың ди, шуның хәтле гөнаһларың күп ди. Төшенкелеккә бирелдерә сине. Төшенкелеккә бирелсәң, харап булдың. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла яйәсу мин раухиллаһи илля ал-каумул канитун." Өметсезлеккә бирелгән кешеләр ди, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметләрен өзгән кешеләр ди, алар харап булучылар ди. Илләл каумул кафирун. Кафирләр генә ди, өметсезлеккә бирелә ди. Илләл каумул хасирун. Хәсрәттә калучылар гына ди, өметсезлеккә бирелә ди. Яки иблис икенче төрле килә. Синең урының җәннәттә ди. Иртәнге якта, кичке якта зикерләрне, тәсбихларны әйтәсең ди. Азаннарны әйтәсең, ди. Биш вакыт намазларны укыйсың, ди, җәмәгатькә дә киләсең, ди. Син җәннәткә кермәсә, тагын кем керергә тиеш, ди. Бу җәмәгать гуҗб дип атала. Үзеңә үзең гаҗәпләндерә икән иблис. Шайтан килә дә шушындый вәсвәсәләр сала. Үзеңне башкалардан өстенрәк куярга өйрәтә. Гоҗб белән тәкәбберлек икесе бергә йөри. Шуның өчен, җәмәгать, әгәр дә күңелдә Мин җәннәткә кермәсәм, Аллаһ Тәгалә минем шуның хәтле кылган гамәлләремне кабул итмәсә, тагын кемнекен кабул итсен дип уйлау иманның зәгыйфьлеге. Куркырга кирәк, җәмәгать, гыйбадәт кылганнан соң, нинди генә гамәл, нинди генә гыйбадәт булмасын, куркырга кирәк шушы гыйбадәтебез өчен кабул булды микән диеп. Аллаһ Тәгалә мөэминнәрне сыйфатлап, ышанучыларны, тәкъваларны сыйфатлап, Мөэминнәр сүрәсендә әйтә: Вәлләзинә юътуна ма атау ва кулубухум ваҗилә әннәһум иля раббихим раҗиун. Алар ди гыйбадәт кылалар ди. Аллаһ Тәгалә биргән, Аллаһ Тәгалә нигъмәтләр белән гыйбадәт кылалар, садака бирәләр, намаз укыйлар, ураза тоталар, изге гамәлләрне кылалар, ләкин ди калебләре ди курка ди. Калтырап тора калебләре кабул булдымы икән дип әйтә. Куркып торалар ди шушы гамәлләрне, гыйбадәтләрне кылганнан соң. Чөнки алар Раббылары янына кайту турында уйлыйлар ди. Ә Аллаһ Тәгалә янына кайткач, кабул булганлыгын, булмаганлыгын белмәгәнгә күрә, шушындый ике ут арасында торалар. Аллаһ Тәгалә мактап әйтә шушыларны. Менә шушындый халәттә булырга тиешле мөэмин. Өметсезлеккә дә бирелмә. Ләкин артык өметләнмә дә. Чөнки кайбер кешеләр генә түгел, күп кешеләр Үзләренең гамәлләре белән, гыйбадәтләре белән гаҗәпләнәләр. Миңа җитте, мәсәлән. Мәсәлән, мәчеткә чакырасың. Ул үзен бит инде намаз укый торган кешене мәчеткә чакырсаң, аның киләсе килмәгәнлеген ул әйтми. 27 савап бит дигәч, ул әйтә, миңа берсе дә җитә ди. Миңа берсе дә җитә ди. Димәк, ул үзенең инде кылына, кылына торган, кыла торган гамәлләрен, гыйбадәтләрен инде җитәрлек дип саный. Инде Аллаһ Тәгалә анарга расписка язып биргән, документ язып биргән, кулына тоттырган, син җәннәттә. Һәм чыннан да адәм баласы шулай уйларга мөмкин, җәмәгать. Ләкин сәхабәләр алай уйламаганнар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Бер кеше ди, әгәр дә ди, туганнан башлап ди, үлгәнчегә хәтле ди, ләү әннә раҗулән юҗарру галә вәҗһиһи, йөзе белән ди, түбән ди, аска каратып ди, ягъни гомер буе сәҗдәдә торса ди, туганнан алып, ягъни ирешү яшеннән җиткәннән башлап түгел, балигъ булган вакыттан башлап түгел, туганнан башлап ди, ул бит әле мөмкин дә түгел туганнан башлап сәҗдәдә тору. Туганнан башлап сәҗдәдә торса, ди, үлгенчегә хәтле, ди, сәҗдәдә торса, бүтән бернәрсә дә эшләми. Иллә мәгәр сәҗдәдә генә тора. Ләхакараху яумәл кыямәти, ди. Кыямәт көнендә, ди, шушы үзенең гамәлләрен, гыйбадәтләрен, ди, кимсетәчәк, ди. Ник моның хәтле әз гамәл кылдым икән дип әйтеп. Ник гыйбадәт кылмадым икән күбрәк дип әйтеп. Шуның хәтле кимсетәчәк үзен ди. Җәмәгать, исебездән чыгармыйк, күз алдыбызда тотыйк һәрвакытта. Туганнан алып үлгәнчегә хәтле сәҗдәдә торса. Юк дип санар. Үлчәүләр куела, кемнеңдер үлчәве авыррак. Чөнки ул мәчеттән җәмәгать һич югы мәчеттән чүпне күбрәк алып чыккан. Чүп. Мәчеттә ята торган чүп. Кайбер кеше күбрәк алып чыккан чүпне кесәсенә салып. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, миңа күрсәтелде ди, өммәтемдәге ди, зур изгелекләр ди, һәм кечкенәләре дә ди. Хәтта күрдем ди, мәчеттән алып чыгарыла торган, мәчеттән аласың да алып чыга торган чүпләргә хәтле ди күрдем ди. Лә тәхкираннә минәл мәгъруфи шәйән. Изге гамәлләрнең ди кечкенәсен дә, кечкенәсен дә кечкенәгә санама ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә әгәр кабул итсә ихлас кылган гамәлеңне, менә шушы гамәл коткарачак. Пәйгамбәребезнең җәмәгать сәхабәсе, иң сөекле сәхабәсен беләсез. Әбу Бәкр радияллаһу анһу. Абдулла ибн Госман исеме. Әбу Бәкр радияллаһу анһу бер вакытны пәйгамбәребездән сорый. Эй Аллаһ илчесе ди, өйрәт әле миңа ди бер дога ди. Мин ул доганы ди намазда вакытта кылыр идем ди. Намазда вакытта кылыр идем, ди. Өйрәт әле миңа, ди. Пәйгамбәребез аңарга җәмәгать шушындый дога өйрәтә. Доганың җәмәгать эчтәлеген исебездә калдырыйк әле. Әйт, ди Әбу Бәкергә. Шулай дип әйт. Аллаһуммә, эй Аллаһ. Инни заламту ли нәфси зулман кәсиран. Эй Аллаһ, мин үземә бик күп зыяннар, зарарлар эшләдем, золымлыклар эшләдем, дип әйтте. Кемгә? Әйтәргә куша, Әбу Бәкергә. Пәйгамбәрләрдән соң иң хәерле кеше ул Әбу Бәкер. Пәйгамбәрләрдән соң Дөньяга килеп киткән пәйгамбәрләрдән соң иң хәерле кеше ул Әбу Бәкер. Шулай әйтергә куша. Үземә күп зур золымнар кылдым дип әйтте. Вә иннәһу ла ягъфиру зунуба илля ант. Гөнаһларны синнән башка, эй Аллаһ Раббым, кичерүче юк. Фәгъфирли мәгъфиратән мин гыйндикә. Эй Раббым, үзеңнең яныңдагы мәгъфирәтең белән мине гафу ит. Үзеңнең яныңдагы синдә булган мәгъфирәт, гафу итү сыйфатың белән мине гафу ит, вархамни, һәм миңа рәхимле бул. Иннәкә әнтәл гафурур рахим. Чөнки син гафу итүче, рәхимле, дип әйт, ди Әбү Бәкергә әйтә. Исән вакытында җәннәт белән шатландырылган иң хөрмәтле сәхабәсенә. Доганың башы ничек башлана, онытмыйк. Аллаһумма инни заламту ли нәфси зулман кәсира. Үземә үзем мин бик күп золымлыклар, начарлыклар эшләдем ди. Ислам динен кабул иткинчегә хәтле сыннарга табынмаган, аракы эчмәгән, зина кылмаган, элеккеге тормышы да чиста булган кеше. Ислам динен кабул иткәннән соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзен ишетеп, иң беренчеләрдән булып, ислам динен кабул иткәннән соң гел беренче булып йөри торган кеше. Һәм без чыннан да уйлыйбыз, мәсәлән, уразалар бар, Гарәфә көне ураза тоту. Бар Мөхәррәм аенда ураза тоту 10 көнне. Гарәфә көнне 9 Зулхиҗҗәдә. Ике еллык гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итүен өметләнәм, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва Бу уразаны әгәр дә кеше тоткан булса, Мөхәррәм аеның уразасына җиткәннән соң, минем бит инде ике еллык гөнаһларым кичерелде дип уйлый нишләптер, җәмәгать. Мөхәррәм ае уразасы килеп җиткәннән соң, ул бер еллык гөнаһларны гафу итүен Аллаһ Тәгаләнең дән өметләнәм, ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу кеше Гарәфә көнендә ураза тоткан була. Мин бит инде ураза тоттым, миңа тегесе җитә дип уйлый җәмәгать. Субханаллаһ. Бу безнең иманнарыбызның зәгыйфьлеге, җәмәгать. Һәм Иблис әйтте, «Вәлә тәҗиду әксәрахум шакирин» дип. Син шөкер итүчеләрдән тапмассың ди, күбесен ди Аллаһ Тәгаләгә. Шөкер итүчеләрдән тапмассың. Күбесен. Ләкин Иблис әйткән, «Илля гыйбадәкә минһумул мухласин» ди. Синең бәндәләрең арасыннан мин ихласлы, синең ризалыгыңны өмет итеп гамәл кылучы, синең ризалыгыңны өмет итеп кенә куркып гыйбадәт кылучы бәндәләреңне генә адаштыра алмам, алдый алмам, дигән. Шуның өчен, җәмәгать, гамәлләрне кылу бер әйбер. Аның без әле кабул булынганлыгын белмибез. Бәлки күңелләребездә ниндидер бүтән ниятләр булгандыр. Ул гамәлләрне, гыйбадәтләрне кылган вакытта. Ләкин, җәмәгать, шушы гыйбадәтләрне, гамәлләрне юкка чыгара торган әйбер ул гуҗб. Ул үзеңә үзең гаҗәпләнү. Кайбер галимнәр әйткәннәр, изгелек кылып, үзенә үзе гаҗәпләнгән кешегә караганда, гөнаһ эшләгәннән соң шушы гөнаһсы өчен елап үкенгән кеше хәерлерәк ди. Гөнаһ эшли дә, аннары соң шушы гөнаһысы өчен үкенә. Эй Раббым, тагын нәфесемне тыя алмадым. Хуҗа була алмадым шул нәфесемне тыярга. Раббым мине гафу ит, дип әйтеп үкенә шушы адәм баласы бит инде ул. Ләкин теге кеше изгелекне эшли дә һәм шуның өчен үзенә үзе гаҗәпләнә, Карале, мин нинди акыллы кеше, нинди тәкъва кеше, шуны булдыра алдым бит. Шуны булдыра алдым бит, садака да бирә алдым бит. Ягъни бу җәмәгать үзең-үзең гыйбадәтеңә шатлану түгел. Шатланырга кирәк изгелек кыла алганың өчен. Ләкин гаҗәпләнмә үзеңә үзең, кара әле нинди минем хәтерем яхшы дип. Карале, мин нинди яхшы Коръән укыйм! Диеп әйтеп һәм башка гамәлләрне шулай күз алдына китереп, үзеңне үзең мактама. Үзеңне Аллаһының рәхмәтенә ирешкән кеше диеп, Аллаһы Тәгаләнең якын бәндәсе дип уйлама. Курык Аллаһы Тәгаләдән һәм өметлән. Менә бу ике канат, менә бу мөселманның җәмәгать ике канаты булырга тиешле. Берсе өмет, бер канаты, икенчесе курку. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сез бу хәдисне беләсез, бер егет үлгән вакытында аның янына хәлен белергә кергәч, үзеңне ничек хис итәсең дип сораган. Нинди кичерешләр кичерәсең? Теге егет әйтә, Әрҗуллаһа ва ахафу зунуби ди. Аллаһ Тәгаләдән ди, өмет итәм ди, гөнаһларымның гафу итүен ди. Һәм гөнаһларым өчен куркам ди. Шушы вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр шушы ике сыйфат кешенең калебендә җыелса, Аллаһ Тәгалә ул кешене гафу итеп, җәннәтле итәр ди, гамәлләрен кабул итәр ди. Куркырга кирәк. Кабул булды микән, юк микән дип әйт. Һәм өметләнергә кирәк Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Чөнки Аллаһ Тәгалә безнең гамәлләребезгә, гыйбадәтләребезгә мохтаҗ түгел, алар безгә кирәк. Шуңа күрә җәмәгать гуҗб дигән әйбер үзеңә үзең гаҗәпләнеп, үзеңә үзең исең китеп, гамәлләрең өчен мактанып үзеңә үзең горурланып йөрү изгелекләреңне юкка чыгара торган әйбер булып тора. Аллаһ Тәгалә ихласлык бирсә иде һәрберчеләребезгә. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. إن أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.